2019. Менә инде 9 ел рәттән Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы Татарстан театрларында хезмәт итеп көн күрүче эшләүче артистларны шушы премия белән бүләкли. Кем белә, бәлки еллар узып, әлеге премия Оскар дәрәҗәләренә үк менеп җитәр һәм аның күләме 50 мең сум гына булмас. Бездә кунакта әлеге премия алучы вәкилләр Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының яшь артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм Габдулла Каримов исемендәге яшь тамашачылар театры артисткасы Ләйсән Закирова. Без сезне чын күңелдән тәбрик итәбез, исәнмесез. Исәнмесез, рәхмәт. Әйдәгез әле хисләрегез белән ортаклашып китегез әле. Ләйсән, без күрдек бит инде сез менә сезнең дебют беренче роль өчен сез бу ел әлеге премиягә лаек булдыгыз. Әйе, бу минем беренче төп ролем һәм аның шундый дәрәҗәдә җимеш бирүе минем өчен бу бик бәхет, бик зур шатлык. Аны әйтеп бетереп булмый. Мин соңгы минутларга, соңгы секундларга кадәр ышанмадым шушы номинациядә үземнән менә шундый дебютым булыр дип. Һәм анда бит инде безнең ике җиңүче булды. Башта бит инде беренче кызны безнең Минзәләдән җиңүче дебютантканы игълан иттеләр. Һәм дә инде мин шул вакытта уйладым, менә булды, бетте, мин түгел дип әймен. Һәм инде менә икенче җиңүчебез Ләйсән Закирова диюгә мин инде үземнең колакларыма ышанмый, мин торып бастым, мин кычкыра башладым, сикерә башладым. Аны аңлатып булмый, шундый бәхет, анда бөтен канатлар, анда вулкан, анда. Беренче ел эшләгәнең сизелә. Фәннур, син инде театрда беренче ел түгел, син дә дебют түгел, эпизод роль өчен иң яхшы эпизод ролен башкаручы Ират роле. Менә шушы премияны алгач, тантанага ия булгач, синең тормышыңда нәрсә дә булса үзгәрдеме? Ягъни үзеңдә. Миндә берни дә үзгәрмәде. Аллаһка шөкер, барсы да урынында. Мин дебют белән вакланып тормадым. Мин бит инде хәзер икенче тапкыр номинациядә, икенче тапкыр мине күрәләр. Икесе дә эпизод. Аллаһка шөкер, икенче тапкырдан алдым. Әллә инде зур сөенүләр, ниләр ул хәтле нитмә. Мин теге җиңел кичерәм андый әйберләрне, Аллаһка шөкер дим. Чөнки безнең театрда без шулай тәрбияләнәбез. Ул булырга мөмкин, булмаска мөмкин. Шуңа күрә әзер булырга кирәк, шуңа уңышлардан башыгыз әйләнмәсен. Барсы да үтә шикелле. Аллаһка шөкер, үтә тәвәккәл. Сез үзегез әлеге тантана тапшыру премиясендә кичәсендә булдыгыз, катнаштыгыз, ләкин тамашачыларның бөтенесе дә булып өлгермәде. Шуңа күрә без әлеге кичәдән үзек тәкъдим итәбез, шуннан соң әңгәмәгә кире әйләнеп кайтырбыз. Актерлар, режиссерлар, тамашачылар һәм журналистлар. Камал театр фойесында зур тамашаны көтүче әлеге кешеләрне бер сыйфат берләштерә – театрны ярату. Яңа елда һәрбер кеше узган елга нәтиҗәләр ясый, киләсе елга планнар кора. Театр сәнгатендә эшләүчеләрнең дә шундый көннәре бар. Ул халыкара театр көнендә узучы Тантана премиясе. Тантана республиканың төп театраль премиясе. 2011 елдан бирле үткәрелә. Номинантлар исемлегенә ел дәвамында куелган премьерлар керә. Һәм аларга республиканың барлык театрлары дәгъва кыла ала. Ташламалар ясау юк, жюри алдында барысы да тигез. Хәзер инде айырма юк, бик зур айырма. Талант кына, талант, кем бирешә ничек эшкә, кем ничек эшли, кем ничек ниндер алымнар таба. Минемчә хәзер ул премия чынлап та ниндер зур югарылыкка, гаделлеккә чыкты һәм бернинди монда ташлама ясамыйча, мин мәсәлән үзем простой жюри әгъзасы буларак мен әйтә алам, безнең карарыбыз бик гадел быел. Без әлбәттә спорлаштык, бәхәсләштек, ничектер төрле фикерләр булды, ләкин менә без билгеләгән җиңүчеләр бер кем өчен дә алдында оят түгел. Ул безнең театр өчен аерым бер әһәмияткә менә шунда басып торам, исемә төшерәм. Беренче ел иде, 12нче ел хәтерем ялгышмаса, Тантананың беренче елында без бит ел вакыйгасы номинациясын яуладык. Аны минем гомердә онытасым юк. Гашик Карим спектакль белән. Шуннан соң да Аллаһка шөкер безнең узган ел Мәдинә Гайнуллинең яхшы хатын-кыз Медея роле өчен актерлар ансамбльләрендә алдык, алмадык түгел алдык. Рәхмәт менә шушы премияны гамәлгә куючыларга гомумән бәйрәм белән. Мин безнең театр өчен гомумән бөтен театрлар өчен бу республикада булган үзенчәлекле премия. Бит театр дөньясында, татар театр дөньясында булган бу премия бик кирәкле һәм саллы бер дәлилләр безнең хезмәтне бәяләү. Аннан соң инде менә шушы театрның эшчәнлегенә ниндидер нәтиҗә ясау. Я Алла, гомерем үтте, тантана уйнады.
Как тяжело быть талантливым. Ордым деп зорланса да тантананы алып барышларның берсе Камал театр артисты Рамил Важиев иде. Искәндәр Хайруллин белән алар тамашачыларны инде беренче минуттан ук көләргә һәм алкышларга мәҗбүр итте. Эстафетаны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов алды. Юк, гафу итегез, Камал театр артисты Эмиль Талипов икән. Тоже очень хорошо работает. Молодец. Вы недавно куда ездили у нас? Индия. В Индию? А зачем? Нәрсе, татарлар күп, что ли? Инде җиңүчеләрне билгеләр вакыт җитте. Алар барлыгы 11 номинация буенча билгеләнде. Әлбәттә, бик көттем, ләкин ахыргы минутка кадәр ышана алмаган идем. Менә шушы сәхнәдә басып торырмын дип, шушы дипломымны алырмын дип, менә ниһаять, ул минем кулымда, һәм мин аны беркемгә дә бирмим. Мин бик бәхетле. Камал театр артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов өчен дә әлеге премия беренчесе. Ул аны «Тормышмы» бу спектаклендәге Гали Акбар роле өчен алды. Тантанада мине күрүләре, мине номинирую итүләре ул әлбәттә сөендерә, куандыра, ләкин аның белән тукталып калып булмый. Әлбәттә бу күңелле вакыйга. Бу әйтик, яхшы башлангычы булып торсын дип өметләнәм мин. Җиңүчеләрне билгеләү җыр биюләр дә үрелеп барды. Әмінә ел вакыйгасы номинациясында жюри уртак фикергә килә алмаган. 4 спектакльдә әлеге исемгә лаек дип билгеләнде. Булар Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрының Сөембикә операсы, Казан дәүләт яшь тамашачылар театрының Балбес спектакле, Камал театрының Тормышмы бу спектакле һәм Живой город заман сәнгатен үстерү фондының Анна Каренина иммерсив спектакльләре. Премия тапшыру кичәсе белән кыскача гына таныштык. Сезнең хисләребезне дә без күрдек, инде монда да сорадык, экранда да без моңа игътибар иттек. Ләкин Фәннур әйтмешли, бөтен бер узада китә, аның белән генә тукталып калып булмый, киләчәккә яхшы башлангыч этәргеч булыр дип өметләнәм дип әйтте. Бүгенге көндә сез театрда нәрсә белән мәшгульсез, Ләйсән? Бүгенге көндә шул ук барлык спектакльләрдә дә катнашабыз. Эшгирли театрда бер туктаусыз. Фәннур? Без барлык спектакльләрдә мин катнашмыйм. Булганнар уйнарга тырышам. Менә Аллага тапшырып без тотындык. Инде эшебез ахырына якынлаша. Исәмсез премьерасын өстендә эшлибез. Алла бирсә, апрельдә безнең премьера булачак. Һәм инде барыбыздагы өметләнәбез, барыбыздан бүтән театр белән көтәбез. Алтын битлек номинациясының нәтиҗәләрен бүгенге көндә шул. Дуслар, бүген көлге көне дә бит әле. Менә сезнең тормышта шаярулар, менә әйтик, берәр кеше сезне... Бәлки театрда сезне шулай төрттөреп 1 апрельдә кызык ясаучылар бардыр. Искә төшәм чираклар. Ләйсәннең юк бу гаилә шикелле. Ләкин инде синнән иң беренче көлү шаяру ул кәҗүл шитектә малай ролен уйнатуда. Бер караганда шаяру кебек тирәме? Ринат абый миннән шулай гел шаяра. Укыганда да малай рольләрен уйнатадыр иде. Менә хәзер театрда да малай ролен бирде. Миңа шай. Хәерлегә генә. Аны белән бергә шатланам. Хәерлегә булсын, Фәннур. Бездә Аллага шөкер, бездә гел шаяру. Бездә көн саен шаяру. Иртә белән, туры белән шаярудан башлана, гаиләдә шаяру, эштә шаяру, аны сөйләп китсәң бик күп инде. Хәзер менә искә дә төшми ул. Бер менә узаклап сөйләшеп утырганда килеп чыга ул, ләкин берсе артыннан берсе ярып, әле хәзер генә. Менә безнең Алмазда мәсәлән гел шаяртып тора. Аллага Бер театрда эшлибез. Без туктай алмыйча бер-беребездән шаярабыз. Ул гына түгел, Фәннур әле үзенең төртмә, сатирик, юморга бай шигырьләре белән дә безне сокландыра. Ул инде әлбәттә театр эшендәге кайбер хезмәткәрләр тарихыннан, вакыйгасыннан язылган шигырьләр ул киң җәмәгатьчелек өчен аңлашылып та бетмәскә мөмкин. Шуңа күрә без чыннан да бер-беребездән шаярырга яратабыз. Менә бит нинди нечкәлекләр ачыла. Шулай. Яхшы дуслар, без сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез безнең студиябызга килгәнегез өчен. Сезне тагын бер катнашучы тантана премиясын алуыгыз белән тәбриклибез.
Алга таба да очрашуларыбыз еш булсын. Амин. Өстәүле булсын дип теләп каласы килә, ләкин бу шаяру түгел. Монысы җитди теләк, әлеге сезне бүләкләү кебек инде сезнең иҗатыгызны, сезнең хезмәтегезне бәяли торган премияләр сезнең тормышыгызда күп була күрсен. Амин. Кунакка килгәч бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Бездә кунакта Галискар Камал исемле Татар дәүләт академия театрының яшь артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов һәм Абдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры актрисы Ләйсән Закирова иде.